Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de ayta, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Менә бу аятны без гел истәп тора тиешбез. Аллаһ Тәала сезгә җиңеллек тели һәм авырлык теләми. Менә бу бөтенесе Аллаһ subhanahu wa ta'ala безгә индергән кануннар белән яшәгәндә безнең тормышыбызга керә һәм әлбәттә тормышыбыз тагын да җиңелрәк була. Ләкин шул кызык, ул фақатна тормышыбызга кертүенә түгел, ул үзе белем дә, әгәр дә кеше белем ала икән, тормышын бу дөньяда әлбәттә җиңеләйтә. Мисал өчен китерәм, Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә килә, бу хадис сахих, хасан, яхшы, дөрес хадис килә. Һәм Пайгамбар әйтә: "Ма мин абдин якул фи сабах кулли яумин ва маса'i кулли лейла. Бисмиллахиллази ла ядурру ма'a исмиhi шай'ун фил арди ва ла фис сама' ثلاث مرات لم يضره شيء." Шулдый кыл, кем иртә белән һәм кич белән 3 мәртәбә әйтсә, Бисмиллахиллази ла ядурру, менә шул сүзләрне, ягъни Аллаһ исеме белән, аның исеме белән җирдә дә, күктә дә беркем һәм бер нәрсә бернинди зарар китерми дигән сүзләрне әйтә икән, анарга бернинди зыян килми. Сихрдан да, күз тиюдән дә, башка нәрсәләрдән дә. Һәм менә бу сүзләр бер яктан ул зикр, кич белән һәм иртә белән әйтү, икенче яктан бу хакыйкать. Ягъни бу дөньяда кайбер чакларда безгә берәр кеше зыян китерсә, берәр фирмада зыян китерсәләр, балабыз китеп шу кич белән бармакка бәрсә, без уйлыйбыз, бу кеше миңа зыян китерде. Теләде үзе һәм зыян китерде, ләкин алай түгел. Кеше үзе үзеннән, хайван булсынмы, Аллаһ яраткан берәр рух булсынмы, ул үз-үзеннән зыян китерә алмый. Ул тери ала гына. Менә бу кешегә зыян килсен дип тери ала ул. Ләкин зыян киләме юкмы? Менә бу Аллаһдан тора. Чөнки Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә, Ал-Ан'ам сурасында 59-нчы аятта: "Ва я'лам ма фил барри вал бахри ва ма тасқуту мин варaqatin илля я'ламуха." Аллаһ Тәала суда да, җирдә дә бөтен нәрсә турында белә, хәтта яфрак та төшсә, Аллаһ Тәала аны да белә ди. Ягъни Аллаһның әмерсез бер нәрсә бу дөньяда эшләнми. Шуңа күрә әгәр дә безгә берәр кешедән, берәр хайваннан булсын, берәр зарар килде икән, бу беренчесе, без карарга тиешбез. Үзем мин берәр нинди гынаһ кылмадым микән? Бәлки мин үзем кайдыр гынаһ кылдым. Һәм Аллаһ Тәала мине менә бу гамәл белән, менә бу зарар белән, менә бу миңа килгән зыян белән, бәлки Аллаһ Тәала мине чистарта. Бу дөньяда чистарту хәерлерәк ахирәткә караганда, чөнки ахирәттә ут белән кеше чистарына. Аллаһ сакласын. Икенчесе, гынаһ булмаса, бәлки Аллаһ Тәала безне дәрәҗәләп күтәрә, имтиханлый да, дәрәҗәләп күтәрә. Бу дөньяда да һәм җәннәттә. Я Аллаһ Тәала безне тәрбия итә, хылкыбыз яхшырсын дип. Яисә бу авырлык, бу зыян, зарар белән Аллаһ Тәала бәлки безне башка зуррак зыяннан саклыйдыр. Ә бәлки буның дүртесе дә бер моментта киләдер. Без буны белмибез. Онытмаска кирәк Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям хадисен: "Аҗабан ли амрил муъмин, инна амраху лаху куллаху хайр." Аҗабти муъмин кешенең хәле ди. Бу Муслимда килгән хадис. Аҗабти, нәрсә генә тормышында булмасын, бөтенесе аның өчен хәерле нәрсә ди. Ва лайса залика ли ахадин илля ли муъмин. Менә Аллаһ Тәала муъминнәрне күтәрә. Ул әйтә, бу беркемгә дә бирелми, бу дәрәҗә, илля мәгәр муъмин кешеләргә. Шуңа күрә кардәшләрем, әйдәгез онытмыйк. Аллаһ Субхану ва Тәала Кур'ан-ы Кәримдә безгә әйтә, Ат-Тәүбә сурасында 111-нче аятында: "Инналлаһа аштара минал муъминина анфусахум ва амвалахум би анна лахумул җанна." Хакыйкатьтә ди, Аллаһ Субхану ва Тәала иманлы кешеләрнең нәфесләрен дә, малларын да сатып алды. Нәрсә белән? Җәннәт белән. Шуңа күрә онытмагыз. Бу дөньяда бер кеше дә, бер җан иясе дә, бер җансыз иясе дә безгә зарар китерә алмый. Илля мәгәр Аллаһның әмере белән генә булса. Шуңа күрә курыкмыйча кирәк. Ахирәтне дә алып барырга, бу дөньяны да алып барырга, алга, гөр алга барырга кирәк. Аллаһ саклый, алып бара. Әгәр дә инде килде икән безгә зарар берәр кешедән, карыйк безнең эшләребезгә. Барыбер ул нәрсәдән дә безгә хәерле, игелекле әйбер
inşallah bulacak. Subhaneke Allahumma bihamdik. La ilahe illen estağfiruke ve etûbü ileyk.